Баймак районының 4-нче лицей мәктәбе укучысы, уку алдынгы төбәк һәм республика олимпиадалары призеры, шашка, шахмат буенча Урал аръягы чемпионы Искәндәр Ифәнбаев Илдең төп шыршы байрамы Мәскәүгә Кремльгә юллана. Зур сәфәр алдыннан уку алдынгы менән безнең иҗади төркемдә очрашты. Бер кешелә әллә күпме дәрәҗәле исемдәр һәм төрле ярыштагы еңү казаныштар. Искәндәр әле 7нче класста гына белем ала, ләкин малайның әле үк максатлы булуы уны ошындай уңыштарга алып килгән. Искәндәрнең иң яраткан фәне география. Был дәрескә ул бик теләп килә. Үзенең алдында максат куя, шул максатка ынтылып тора. Быел география олимпиадында муниципаль уровеньда Искәндәр призлы урын алды. Мана Красноярский, мана Новосибирский, мана Республика Тыва, мана Забайкальский край, мана Приморский край. Күптәр уйлай, Куйбышев ул Самара дип. Куйбышев Новосибирский областьта бар, мана Куйбышев. Искәндәр дөнья картаһын карамайын сала һөйләп бирә ала, чөнки өйдә уның иң яраткан шөгыле картанан төрле илдәр, яңа йөрдәр өйрәнү, атаһы менән шашка, шахмат осталыгын ныгыту һәм әлбиттә тырышып уку. Ул бөтенләй компьютер программалары белән мавыкмай. Уның каравы, гаилә балаларды ябай, дөньяви эшкә өйрәтү өчен ихатала мал да тота. Бала ни тиклем күбрәк уйлай, күбрәк эшләй, уның миеһе шул тиклем нык үсешә. Тик балага вакытында ял итергә бирергә кирәк. Ысынапта Искәндәр безнең менән 8нче яртыла бергә сыгып китә. Дәресләре тәмамлангач, өстәлмә эшләр бирәләр, шуны эшләйләр, шуннан унан тыш шахмат, шашки түңәрәкләренә йөрөй, бассейнга yüзүгә йөрөй, аднаһына 3 тапкыр, һәм аднаһына 3 тапкыр футболга йөрөй инде. Бала үзе һәләтле булһа ла, уның менән башлангыч сыйныфтарда шөгыльләнү мотлак. Вакытты самаларга өйрәтә, яwaplылык сыйфаттарын тәрбияләй. Искәндәрнең бүлмәһе тик почет грамоталардан һәм малайның төрле казаныштарын билдәләгән медальдардан гына тора. Башта уны егеттең атаһы улын артабан кызыксындыру өчен элә башлай, һуңыннан стенаны тултыру өчен. Искәндәр укуда ла, ямәгать эшләрендә лә, олимпиада түңәрәктәрдә лә шул тиклем югары уңыштарга өлгәшә, хатта грамоталарны куерга урын калмай. Шул Кремль һәм Путин менән күрешергә инде. Мәскәүдә әзрәк күрергә, шул экскурсияларда йөреп сыгарга, Кызыл мәйданда булырга. Искәндәрнең яңа елга һораган бүләге лә үзенең булмышына тура килә. Уга гел энциклопедия китабы алып бирәләр икән. Гаиләләге Киния 3нче бала буларак, Искәндәр Ифәнбаев киләсәктә лә ата-әсәһенең өмете, терәк таянысы буласак егет. Ә үзенең тырыш хезмәте менән Кремльгә Илдең төп шыршыһына бару хукугы алган уку алдынгыһына хәерле юл теләйек.